الله أكبر الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد برشا غلملرنى bütün мәхлуқатларны юктан бар кылып, тәрбияләп, ниғмәтләндереп торучы, үзенең иксез шиксез саный башласаң, санап та бетергесез сый-хөрмәтләрендә, ниғмәтләрендә яшәтүче, бердән-бер гыйбадәт кылырга лайык булган Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә мең рәхмәтләребез, шөкерләребез, дан, мактау, улуклауларыбыз булсын. Галәмнәргә Аллаһның улук рәхмәте безнең өчен иң хәерле үрнәк булган, безгә яхшылык белән начарлыкны аерга өйрәткән, изгелек белән гынахны аерга өйрәткән, хәлал белән харамны аерга өйрәткән, җәннәт юлын күрсәткән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа алейхи салату вассаламга күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләр, Аллаһның сәламнәре, салаватлары, хәйр дугалар ирешеп торсын. Шулай ук аның гаиләсенә, аның сахабаларына һәм аның артыннан ияреп баручы барлык иман ияләре, bütün мөмин мусламаннарга да сәлам, иминлек, Аллаһның рәхмәте һәм бәрәкәте булсын. Ушбу җомга көнендә, кояш чыккан көннәрнең иң хәерлесендә Аллаһның әмерен үтим дип, Аллаһның йортына килгәндә, һәр атлаган адымнарыбыз сайын Аллаһ Тәгалә изге гамәлләребезне арттырып, гына хата, кимчелекләребезне гафу итсә иде. Хөрмәтле газиз кардәшләрем, иң беренче чиратта үземне, соңыннан сезләрне чакырамын тәкъвалыкка, Аллаһның кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә. Газиз кардәшләрем, җәмгыятьтәге проблемаларны хәл итү һәм гомумән тормышта үз урыныңны табу, ниндидер бер өлкәдә уңышка ирешү өчен дә безгә ярдәм кулы кирәк. Авыр вакытта терәк була алырдай, белмәгәнне аңлатырдай киңәшчеләр, дуслар кирәк. Бергә булганда дуслар белән сынауларны җиңеп чыгуы җиңелрәк. Халкыбыз юкка гына дуссыз башым, тузсыз ашым дип әйтмәгән. Димәк, дусларсыз тормыш ямьле булмый. Безнең динебездә дә дуслар темасына, дуслык төшенчәсенә зур урын билгеләгән. Дуслык, кардәшлек олуг дәрәҗәгә ия. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә, Бухари хадис җыентыгында килә ушбу хадис, Пәйгамбәребез әйтә: "Әл-арваху җунудун муҗаннада." Җаннар алар бер гаскәр кебек. Пәйгамбәребез кешеләрнең җаннарын гаскәр белән чагыштыра. Ул гаскәр туплана. "Фама та'арафа минха икталафа." Әгәр дә алар бер-берсен белсәләр, алар тоташалар, дуслашалар. "Вама танакара минха ихталафа." Кемнең җаннары бер-берсенә туры килми, алар каршы чыгалар, алар аерылышалар бер-берсеннән. Аллаһ Тәгалә, безнең җаннарыбызны шулай иткән, ягъни без үзебезгә
дуслар сайлаган вакытта без үзебезнең иптәшләребез белән, ул булсын эштә, ул булсын күршеләр булсын, кемнәр белән без дуслашабыз? Димәк, безнең җаннар туры килә дигән сүз. Әгәр дә без кемнедер ошатмыйбыз икән, холкы ягыннан, яки безгә туры килми, димәк, безнең җаннар туры килми бер-беребезгә. Әмма Аллаһ субханаһу ва тааля Куръанда нәрсәди? Иннамал муъминуна ихва. Дөрестлектә муъминнәр алар кардәшләр. Һәм әйтә: "Фа аслиху байна ахавайкум." Кардәшләрегез арасында араларны килештерегез, төзәтегез. Ваттакуллаха лааллакум турхамун. Һәм Аллаһ Тәгаләгә карата тәкъва булыгыз, бәлкем сез Аллаһның рәхмәтенә ирешерсез ди. Аллаһ Тәгалә мөмин мусульман кардәшләрне, мөмин мусульманнарны дуслар дип әйтми, кардәшләр ди. Бу нәрсә дигән сүз соң? Кардәшлек ул үзара мөнәсәбәтләрне туганлык дәрәҗәсенә күтәрү. Әйе, без мөмин мусульман кардәшләребезне туганнар кебек хөрмәт итәргә, үзебезгә теләгән яхшылыкларны аларга да теләргә, үзебезгә теләмәгәнне аларга да теләмәскә тиешбез. Бу хакта безгә яраткан сөекле пәйгамбәребез, Аллаһның аңа сәламе һәм салаваты булсын, әйтеп калдырган, өйрәтеп калдырган, ул әйтте: "Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахиhi ма юхиббу ли нафсиhi." Үзенә теләгәнне кардәшенә теләми торып, берегез дә иманлы булмас дигән. Әйе, дусларны кардәшлек дәрәҗәсенә күтәреп, кардәшләребезгә дә үзебез яраткан нәрсәләрне теләргә тиешбез. Арабызга бер үк кара көнчелек кермәсен. Бу инде кардәшлекне җимерә торган куркыныч чирләрнең берсе. Әмма туганыңдай якын, үзенә теләгәнне сиңа теләүче, авыр чакта акыллы киңәшләр бирүче, ярдәм итеп торучы, хәлләреңне белеп торучы дусларны табуы бүгенге көндә бик авыр. Чөнки кардәш дигәнең дә ул безнең кебек үк кемчелеге булган кеше, күбебезнең ишеткәне дә, күргәне дә бардыр. Тормышында шундый вакыйгалар булгандыр. Кардәшләр арасында да кай вакыт бер-берсен алдалаучылар, сүзләрдә тормаучылар, әманәткә хыянат итүчеләр дә, хәтта зур гынахларга җиңел караучылар да юк түгел. Шуңа күрә үзебезгә дус иптәшләрне сайлаган вакытта иманыбызга, тәкъвалыгыбызга зыян китерми торганнарны сайларга тиешбез. Бу мәсьәләдә бик зирәк булып, кеше кыяфәтле шайтан дуслардан ерак торырга кирәк. Үзебезгә дуслар сайлаганда да кардәшләрнең түбәндәге сыйфатларга ия булуына игътибар итсәк иде җәмәгать. Беренчедән, ул кардәшләр безгә Аллаһның ризалыгына ирешергә ярдәм итсә иде. Яхшылыкка индәп, начарлыктан тыелып, безнең тәкъвалыгыбызны арттыруга сәбәп булса иде. Һәм дә безне алар җәннәт юлына өндәүче, ялгышкан вакытларда безне гафу итеп, безгә хак юлны күрсәтә алучы, безне үпкәләтмичә, безнең кимчелекләребезне безгә аңлатып, төзәтергә ярдәм итүче. Инде ярдәм сорап килгәндә, ярдәм кулын сузучы, шундый дусларны сайлау бик мөһим җәмәгать. Әмма тагын да мөһимрәк сыйфат ул Аллаһка иман китереп, гынахлардан тыелып, изге гамәлләр кылып яшәргә тырышу. Әнә шундый тугры кардәшләр белән бергә булырга кирәк. Шундый кардәшләрне дус итеп алырга тырышырга кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә Куръани Кәримдә: "Я айюхаллазина аману тақуллаха ва куну ма'ас-садиқин." И иман китерүчеләр, Аллаһка карата тәкъва булыгыз, Аллаһның әмерләрен үтәгез, Аллаһның ачуыннан, аның газабыннан сак булыгыз, тыйганнардан тыелыгыз. Һәм әйтә, һәм кемнәр белән булыгыз ди? Садиқиннар белән бергә булыгыз. Кемнәр ул садиқин? Тугры кардәшләр,
dürüst söz сөйләүче, ялганламаучы, изгелеккә этәрүче, шундыйлар белән бергә булыгыз ди. Аллаһ Раббыбыз. Пәйгамбәребез дә Аллаһның аңа сәламе һәм рәхмәте булсын, дуслар сайлаганда игътибарлы булырга өндәгән. Дустың нинди булса, син дә шундый буласың дип искәрткән. Әйтә Пәйгамбәребез бер хадисендә: "Фәльянзур ахадукум ман юхалилул ал-мар'у аля дини халилih." Кеше үз дустының динендә булыр ди. Кеше үз дустының динендә булыр. Шуңа да ул үзе кемнәр белән дус булуына игътибар итсен ди. Кемнәр белән дус булуына игътибар итсен. Кардәшләрең әдәпле булсалар, син дә алардан үрнәк алып, аларның күркәм холыкларындагы яхшы сыйфатларны үзеңдә булдыра башлыйсың. Кардәшләрең тәкъвалы булсалар, син дә алар кебек тәкъвалыкны арттыру өстендә эшли башлыйсың. Кардәшләрең мисал өчен Коръән ятлыйлар, ураза, нәфил уразалар тоталар. Син дә алардан калышмыйм дип, алар бит булдыралар, мин нишләп эшләмим дип, алар кебек булырга тырышасың. Кардәшләреңнең намазларын үз вакытында укуларын күреп, син дә калышмыйм дип, намазыңны вакытында укырга тырышасың. Дусның көзгесе. Шуңа күрә яхшы кардәшләр белән генә аралашу безгә тиешле җәмәгать. Һәм бу фикерне ныгыту өчен тагын бер дәлил китерәм. Сөекле Пәйгамбәребез алейһиссалату вассалам әйткән: "Ал-мар'у ма'a man ahabba." Кеше кемне сөйсә, шуның белән бергә булыр ди. Ягъни әгәр берәүнең холык табигатын беләсегез килсә, шул кешенең дустына карагыз, чөнки алар икесе дә бер холыкта булырлар дигән сүз бу. Әгәр шулай булмаса, димәк аларның дуслыклары чын түгел. Һәм безнең халыкта да шундый бер мәкаль бар: кешенең кем икәнен беләсең килсә, төсенә карама, дустына кара дигән. Һәм тагын шуны да әйтеп китәсем килә: яныңда әйбәт кардәшләр булсын өчен, үзеңә дә яхшы дус була белергә кирәк. Үзеңә карата нинди мөгамәләдә булуларын теләсәң, дусларыңа карата да шундый ук мөгамәлә кыл. Бу әдәп әхлакның алтын кагыйдәсе. Әгәр син дусларыңның алдамауларын телисең икән, сиңа ышанычлы булуларын телисең икән, ярдәм итүләрен телисең икән, син дә шундый сыйфатларга ия булырга тырыш. Сиңа да шундый дуслар тартылыр. Алар синең яныңда булыр, сиңа ярдәм итәрләр. Ә инде сиңа начар сүз әйтүләрен, сиңа начарлык эшләүләрен теләмисең икән, үзең дә начарлык эшләмә. Үзең дә аларның хәлләрен бел, үзең дә ярдәм ит. Үзең дә изгелеккә өндә, начарлыктан тый. Без күп вакытта безгә дуслар, кардәшләр генә тиеш дип уйлыйбыз. Беренче чиратта үзебезгә карыйк. Үзебез без яхшы дус микән соң? Бу хакта фикерләсәк, уйлансак, һәм әлбәттә, чын дусларга хас сыйфатларны үзебездә тәрбияләсәк, төзәлсәк иде җәмәгать. Һәм вагазымны бер хадис белән тәмамлыйсым килә. Пәйгамбәребез бер хадисендә әйтте: "Көнләшмәгез ди, бәяләрне арттырмагыз, үзара нәфрәттән баш тартыгыз. Бер-берегезгә аркаларыгызны бормагыз, бер-берегезнең сәүдәсен бозмагыз, һәм бер-берегезгә кардәшләр булган хәлдә, Аллаһның куллары булган хәлдә, Аллаһның куллары булыгыз. Мөселман мөселманга кардәш, ул аны рәнҗетергә, алдарга һәм хурларга тиеш түгел." Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'на ва iyyakum bil ayati wa dhikril hakim innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim as-sami'ud du'a. Allahu akbar Allah